Исәнмесез, барыгызга да язгы җылы сәламнәр юллыйбыз. Киләсе бер сәгать дәвамында барлык мәшәкатьләрне онытып торып, бераз ял итеп алырга тәкъдим итәм. Сезнең белән мин, Илгиз Шәкүр. Көтеп алынган март айының да икенче атнасы узып бара, ә ул арада укучылары иң яхшысы булу өчен тырыша. Җырларның язмышын сез хәл итәсез. Үзегезгә ошаган композицияләр өчен тавыш бирергә онытмагыз. 10 төрле җыр, 10 төрле катнашучы һәм 10 төрле иҗат. Иҗат һәр кемнең үзенеке. Һәр җырчының үз тарихы, үз борылышлары һәм үз казанышлары бар. Бүгенге тапшыруда башкаручылар белән аларның иҗат юлы турында сөйләшербез. Җырчыларны иҗатка кем алып килгән, нинди киртәләр белән очрашканнар һәм иҗатларының максаты нидә? Җавапларны ишетергә әзер булсагыз, киттек. Тормыш көрәш, гомер сынау, без бит яшәргә тиеш, кабул итәргә сынауларны. Ничек бар шулай килеш, бирешмәскә, җиңелмәскә, көчле сабыр булырга. Яша, бердә туктамыйча, бирешмәскә, җиңелмәскә, көчле сабыр булырга. Яша, бердә туктамыйча, сандыра санаганда да үзең булып калырга. Күз яшеңне күрсәтмичә, бары алга барырга. Бирешмәскә, җиңелмәскә, көчле сабыр булырга. Туктамыйча, бирешмәскә, җиңелмәскә, көчле сабыр булырга. Яша, бердә туктамыйча, Яшисе бар бит әле безнең, яшәүнең серенә төшенеп, килер көнгә зур өмет баглап, яшәүгә юл куймый көрсенеп. Яшисе бит килә, яшисе, юлыкмый юлларда киртәгә, уң булып бүгенге көнебез, яхшырак иттереп иртәгә.
Яшисілер, келе яшисі, салмыша бір кімге ауырлық. Я Раббымы күчләр бирсәң иде, шулай яши алырлык. Яшисілер, келе яшисі, салмыша бір кімге ауырлык. Я Раббымы күчләр бирсәң иде, шулай яши алырлык. Яшисе бик килә яшисе, кимсетмичә генә бер кемне. Үтелгән узган көннәр өчен шатланырлык булсын бер көнне. Киләле, килә җирдәге иң озын юлларны үтәсен. Тәм табып, ям табып тормыштан югары үрләргә җитәсен. Яшисілер, килә яшисе, салмыша бір кемгә авырлык. Я Раббымы көчләр бирсәң иде, шулай яши алырлык. Яшисілер, килә яшисе, салмыша бір кемгә авырлык. Я Раббымы көчләр бирсәң иде, шулай яши алырлык. Яшисілер, килә яшисе, салмыша бір кемгә авырлык. Я Раббымы көчләр бирсәң иде, шулай яши алырлык. Яшисілер, килә яшисе, салмыша бір кемгә авырлык. Я Раббымы көчләр бирсәң иде, шулай яши алырлык. Әле хатлар да яздымы? Шулай әйттемени? Юк, болай ярамый. Ахмаклык бу, иптәшләр. Да. Мин болай эшләмәс идем. Нәрсә инде бу? Сүз юк. Кит инде. Уйнамагыз. Аның җилләре исте инде. Егетләр, яңа товар килде. Әйдәгез, җыеныгыз. Киттек. Китәсең нигә хушлашмый?
болып қаласың көңілімде ұнатырмын ләкин барыбір көрерсің түшлеріме юлларыңда кирде болма бір түзер әлі жаным йөрәгеңә йөрәгеңә қағылма минді тағын юлларыңда кирде болма бір түзер әлі жаным йөрәгеңә йөрәгеңә қағылма минді тағын бір түзер әлі жаным бір түзер о бір түзер әлі жаным бір түзер Құларымны құларыңа алмадың неге дейіп неге мені бір шошынып сүймедің ямыт киіп юлларыңда кирде болма бір түзер әлі жаным йөрәгеңә йөрәгеңә қағылма минді тағын юлларыңда кирде болма бір түзер әлі жаным йөрәгеңә йөрәгеңә қағылма минді тағын йөрәгеңә йөрәгеңә қағылма минді тағын бір түзер әлі жаным Қайынларының юл шетінде аққар қышқан қайынларың исерленіп язған ұштан Қойыныма қысып сені сүйер болам Йөрим көптен хыялланып синле уйдан аққар болып қонайым әлі ұшарыма боран болып қалайым әлі құшағыма Битләреңнән үбим әле килеп қонып Ағартым мин бар дөньяңны атқа күмеп аққар болып қонайым әлі ұшарыма боран болып қалайым әлі құшағыма Битләреңнән үбим әле килеп қонып Ағартым мин бар дөньяңны атқа күмеп Қайынларым отырай көк назыдан ұйып мәхәббәтінің жылысынан рәхәт тойып Мин дә сиңа бүләк итәм йөрәгемне Аңла инде сине генә сөйгәнемне Аққар булып куныйм әле учларыңа Буран булып алыйм әле кочагыма Битләреңнән үбим әле килеп кунып Ағартым мин бар дөньяңны атка күмеп Аққар булып куныйм әле учларыңа Буран булып алыйм әле кочагыма Битләреңнән үбим әле килеп кунып Ағартым мин бар дөньяңны атка күмеп Қайынларға жилер ялғыш қағылса да Дауалары юнәреңе сарылса да Қар бураны қойын
Жанларыны ятка бирмәс, минем кебек Сине шашып bir кем сөймәс Куныйм әле учларыңа, буран булып ауыйм әле кышларыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бардым янны акка күмеп. Аккар булып куныйм әле учларыңа, буран булып ауыйм әле кышларыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бардым янны акка күмеп. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, Агартыйм мин бардым янны акка күмеп. Бүген төшләремдә балачакка кайттым, агач атыны җигеп бер мәлгә. Дус ишләрем белән җилләр куып йөргән, тирән хатирәләр күңелдә. Кайда икән яланая шәхсүндә йөргән юлларым, кайда калды Жанна якын, бергә уйнап үскән дусларым. Кайда икән яланая шәхсүндә йөргән юлларым, кайда калды минем жанна якын, бергә уйнап үскән дусларым. Хаман истә әле, уйный идек анда әбәкле. Кырсуганы ашап, көтә идек, безгә рәхәт иде шул хәтле. Кайда икән яланая шәхсүндә йөргән юлларым, кайда калды минем жанна якын, бергә уйнап үскән дусларым. Кайда икән яланая шәхсүндә йөргән юлларым, кайда калды минем жанна якын, бергә уйнап үскән дусларым. Кайда икән яланая шәхсүндә йөргән юлларым, кайда калды минем жанна якын, бергә уйнап үскән дусларым.
Рамилә һәм Рамил Хайретдиновлар иҗатка икесе ике вакытта килә. Рамил Хайретдинов исеме 2016 елларда ук ишетелсә, аның янында Рамиләсе 2019 елда гына пәйда булды. Гаилә дуэты булып сәхнәгә чыгу очраклы рәвештә килеп чыга. Рамиләнең мотор җырлавын өйләнешкәндә үк белә идем, әмма ул сәхнәгә чыгудан гел баш тартып килде, үзен гаиләгә багышлады. Мин исә төрле мәҗлесләр уздырып йөрим, гадәттә берничә җыр җырлап китәргә таныш җырчы кызны чакырам. Берсендә ул авырып китте, банкетны уздырырга кирәк. Үзем белән Рамиләне алдым, шуннан башлап ул гел минем белән йөри башлады, дип уртаклашты Рамил Хайретдинов. Шуннан соң җырлы гаилә дуэт яздырып карарга була. Уңышлы килеп чыккач, җыр артыннан җыр туа. Хәзер Хайретдиновлар эстрададагы иң матур җырлы гаиләләрнең берсе. Бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр Yazmış jilleri de yüreklerine, sağnu sağış bilen dilmesin. Sen mine keminem bәхетемсин, bәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам,
Матур уйлар булсын күңелдә, моң шишмәсе булып түгелсен, назлардан ягымлы сүзләрдән кителгән йөрәкләр дөресен. Белер идек микән кадерен, тормышыбыз булса бик җиңел, яшикәнне күреп рәхәтен, бу дөнья бит ике түгел. Матур булсын эшләр эшебез, изге ниятләргә дөресен, өмернең бормалы юлларын бәхеттә шатлыкта үтәсен. Белер идек микән кадерен, тормышыбыз булса бик җиңел, яшигәнне күреп рәхәтен, бу дөнья бит ике түгел. Белер идек микән кадерен, тормышыбыз булса бик җиңел, яшигәнне күреп рәхәтен, бу дөнья бит ике түгел. Яшигәнне күреп рәхәтен, бу дөнья бит ике түгел. Назлар икән, безнең матур парлар иткән, мин бит сине гомер буе ярым итеп көтекән. Яшьлек таңы үзебезгә якын сөю бүләк иткән, мәхәббәтле язлар дигән. Шушы икән, синең кайда, кайда син, кайда син, шуна мин, яшьлегенең таңнары, язга тиң, сине кайда, кайда син, кайда син, шунда мин, яшьлегенең таңнары, язга тиң, Günler miken, tünler miken, janга сөю нурын сипкән, әллә ваймы
Кайда син шунда мин яшелегенең тоннары Язга тиң Сине Кайда син шунда мин яшелегенең тоннары Язга тиң яшелегенең тоннары Язга тиң Син койда Йөрәк бергә типсә, бәхет өчен шул җитә. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Әгәр ярату булмаса, мәхәббәт ерак китә. Бер-береңнән аерылу күңелләрне ут итә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Кай чакта бу җирдә туңасың эшисең, мәхәббәт өчен дип янасың яшисең. Сәбәпсез елмаю гынахма түгел, йөрәктән бары тик ярату түгел. Яхшылык җиңгәндә үзгәрә тормышлар, үзеңнең кулыңда узасы язмышлар. Елмаю кешенең тылсымлы бер мәле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле.
Егілмәс тұманға Сен салған ізлерді Бақшалар үсіннер Өзіңні яратып Шын кіші дейсіннер Яқшылық жеңгенде Өзгәрі тұрмышлар Өзіңнің қолыңда Узасы язмышлар Елмаю кішінің Тылсымлы бір мәлі Әйләнә тирәңнің Қияшы бұл әлі Әйләнә тирәңнің Қияшы бұл әлі Яқшылық жеңгенде өзгәрі тұрмышлар Өзіңнің қолыңда узасы язмышлар Елмаю кішінің тылсымлы бір мәлі Әйләнә тирәңнің қияшы бұл әлі Яқшылық жеңгенде өзгәрі тұрмышлар Өзіңнің қолыңда узасы язмышлар Елмаю кішінің Тылсымлы бір мәлі Әйләнә тирәңнің Қияшы бұл әлі Әйләнә тирәңнің Қияшы бұл әлі Яшисілер келе яшисін Салмыша бір кімге ауырлық Я Раббым күчләр бирсәң иде Шулай яши алырлык Яшисілер келе яшисін Салмыша бір кімге ауырлық Я Раббым күчләр бирсәң иде Шулай яши алырлык Юлларында киртә булма Бер
Язга тиң, язга тиң. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Яхшылык җиңгәндә үзгәрә тормышлар, үзеңнең кулыңда узасы язмышлар. Елмаю кешенең тылсымлы бер мәле, әйләнә тирәңнең кояшы бул. Белән язмыш бирелгәндә, һәр кешегә Ходай кушканча, алда тагын ниләр күрәчәген белеп булмый аны үтмичә. Дөнья мәшәкате, безнең казанышлар, бергә яшәгәнгә бик рәхәт. Горур булып үтик, авырлыклар аша, сынатма син алга дигәнләр. Günler uzun yıllar uzar, hatireler kalır күңелдә. Үкенмәскә иде узганнарга, куанырга иде булганга. Дөнья мәшәкате, безнең казанышлар, бергә яшәгәнгә бик рәхәт. Горур булып үтик, авырлыклар аша, сынатма син алга дигәнләр. Дөнья мәшәкате, безнең казанышлар, бергә яшәгәнгә бик рәхәт. Горур булып үтик, авырлыклар аша, сынатма син алга дигәнләр. Дөнья мәшәкате, безнең казанышлар, бергә яшәгәнгә бик рәхәт. Горур булып үтик, авырлыклар аша, сынатма син алга дигәнләр. Бергә булыйк, бергә булыйк, горур булыйк, бергә булыйк, бердәм булыйк, алга атлыйк. Алга, алга. Бер сәгать вакыт сизелмичә дә узып китте. Бүген тагын бер кат инандык. Татар эстрадасындагы башкаручылар һәм аларның иҗатлары күп төрле. Һәркемнең үз стиле, үз тыңлаучысы һәм үз максатлары бар. Әмма шунысы төгәл билгеле. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Мин Илгиз Шәкуров һәм тапшыруның иҗат төркеме сезгә матур язлар теләп калабыз. Тиздән күрешербез.